Зәлия Рисовна, татар кызларының матурлык бәйгеһе быел ничәнчегә үткәрелә һәм касан үтәсәк? 14-нче мәртәбә үткәрелә. 12 мәртәбә без аны Нәүрүз гүзәлдә үткәрдек һәм инде менә 2нче ел татар кызы дип үткәрәбез. Ни өчен татар кызы? Татар кызы чөнки башка регионнар 20дән артык регионнарда да татар кызы проекты башланды. Һәм аларны озактан федераль конкурска, федераль бәйгегә җыялар. Мәскәүдә, Чиләбедә үтә ул. Шунда инде безнең кызлар да катнаша, һәр елда да беренче урыннарны алабыз, финалда һәр вакытта да катнашабыз. Нинди максаттар белән үткәрәһегез бу конкурста? Максат иң беренче үзебезнең моңлы, матур туган телебезне саклыйсы килә, күрсәтәсе килә. Һәм бу конкурста безнең бит инде эшкә киемнәр белән кызларны бер вакытта да чыгарганыбыз юк. Монда безнең чагылып тора тарих, гореф-гадәтләр һәм инде хатын-кызның шушы дөньяга ни өчен килүе, әни булу бәхете, менә шулар да барысы да күрсәтеләчәк бу конкурста. Һәм инде кызларның йөзләре әлбәттә бар кызларның да матур, күңел матурлыкларында чагылдырып, һәм инде телләренең белүләренә һәм инде үзләрен күрсәтүләренә карап, ягымлылык җиңеп чыга инде һәр вакытта да яхшылык, ягымлылык. Юкка гына яз үткәрмәйсегез. Әйе, безнең беренче сайлап алу турлары әллә кайчан башланды инде. Без 4 төбәктә үзебез барып, йөреп үткәрдек. Шунысы куанычлы, быел бөтенләй катнашмаган районнар катнашып китте. Бишбүләк районын күргәнебез юк, Кырмыскалы, Дәүләкән, Мәчетле районында 2006 елдан бирле катнашкан юк, Шаран районы катнашты. Шуның өчен бик кызлар матур, рәхмәт әйтәсе килә Стәрлетамак шәһәре һәм Туймазы шәһәре мәдәният хезмәткәрләренә шул хәтле бик матур итеп әзерләгәннәр. Димәк, безнең республикала елдан-ел матур татар кызлары арта инде. Әйе, һәм инде менә Башкортстан кызлары бар җирдә дә җиңеп чыга. Казанга да барып җиңәбез, Мәскәүгә дә барып җиңәбез. Быелгы конкурста Рәсәйнең төбәкләреннән катнашучы кызлар бармы? Татарстанда туып үскән генә бар, ә булай үзебезнең без басым ясыйбыз Башкортстаныбызга, туган җиребезгә. Рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен.